Без сезне туйдырмасак, чакырып-чакырып искә төшерсә, үзебез бергә һәрвакыт шат сезне. Ул көндә бик матур гына эшләп киләбез, конечно, элемтәләрне өзмәскә тырышабыз. Менә Җактан торакта торып та укыту бик кирәк. Монда күрәм мин, безнең генә теге филиал, без бергә генә түгел, яңа изданиеләр дә бар әмма. Яңа газет чыга башлады Мари Элдә, Якташлар дигән. Якташлар яңасымы? Яңа. Минем тираж әлеге көндә 400 экземпляр гына, но киләчәге. Бигрәк журналсын айтып чыгасыз, ә? Тырышабыз инде. Халык укысын, кызыксынып укысын дип, алсын дип. Халык кызыксына башлады. Сатып бирәсезме соң инде? Сатып. Подписка чыкты инде. Подписка чыкты. Тугыз салым бушка өләшкән. Әзрәк авырак киттек әле. Тугыз салым бушка өләшкән. Икенче полугодие подписка чыкты, әкренләп әкренләп ул килә инде. Ай саен язучылар килә. Күрәләр газетны. Ул республика күләмендә китә. Әйе. Ну, кызык инде, молодцы. Татар активистлары белән таратам инде. Ә болай итеп үз акчаңа чыгарасың соң ничек? 50% үзем акча инде, 50% спонсорлар. Ул шәхси газет инде. Менә шәхси. Спонсорлар бармы соң? Бар. Чакса гына булсыннар да. Ә монда монда жестко алыштырга туры киләчәк. Ә эченә буклет тыгылган. Ә төсле чыгарып буламы? Төсле буклетка чыга. Амазонда ярык. Юк, нигә безгә хөрмәтме? Типография. Беләм дә без әзрәк сөйләсәк булса. Сорап чыгарбыз, хат язырбыз. Сөйләрбез. Кайда бастырасыз? Башкалада. Башкалада да. Это биреп караса, сорамак белмиләр. Бу җай табырга тырышабыз инде, менә быел бит инде теге әз булса да матди яктан булышырга тырыштык инде. Так киләсе елга да карарбыз. Без үткән елны компьютер аппараты, ноутбуклар бирдек. Ноутбуклар бирдек. Быел шул акчалата бирәсе бар. Но киләсе елга тоже карап карарбыз, менә бергәләшеп конгресс уртак тел табып, без бергә байрам итеп карасак, бәлки барып та чыгар. Ана бар бездә Татарский милли организация, Татарский национальный центр, Татар милли үзәге. Без аның белән җылы мөнәсәбәттә эшлибез, потому что район җитәкчесе, оешманың җитәкчесе ул мин, исеме лице. Вот, шуннан бездә грантовый поддержкада эшлибез, правительство Нижегородской области. Грант бирелә, да? Ярдәм итә. Җәй көне аудитория 10 тапкыр арта. Мәскәү, Казан, кайталар, да, тыңлыйлар. Ну, татар бик ярата инде үзен мактаганы, коэффициенты үсә, эшләре ничек. Программа поздравления атнага 60 поздравление чыгарабыз. Ә менә Удмуртиядә хәерле кич дигән программа. Ну, мин тагын белмәгәннәрне сорап чыгам инде. Исәнмесез. Хәерле кич тапшыруы инде 30 елдан артык Радио Россия каналында чыгып килә. Менә сезнең ГТРК Татарстан, безнең ГТРК Удмуртия. Әле өзелгәне юк. Татар телендә чыгасың, да? Атнасына бер тапкыр 20 минутлык хәзер. 20-21 минут инде анда без Удмуртия тапшыруы белән килешеп, килешеп, сөйләшеп, кемгәдер вакыт кирәк, кемгәдер азрак кирәк эшлибез. Һәм Радио Россиядә атна саен шулай ук очрашу дигән тапшыру 3 ноябрьдә 33 ел булачак бу тапшыруга. Шулай ук өзелгәне юк. Дөрес, чыгару вакыты төрле. Җомга көне дә, чәршәмбе көне дә чыкты ул ярты сәгатьле булып. Хәзер шулай ук 25-24 минутлык атна саен чыга тапшыру. Темалары төрле. Мин үзем шушы ук телевидениедә эшлимен һәм шул ук очрашу тапшыруында радиода да алып барам. Темалар кайсы бер вакытта бер-берсен кабатлый, кайсы бер вакытта үзгәртеп тә бирергә тырышабыз. Үзегез кайсы яктан? Мин үзем Чистайда туганмын, әмма Ижауда үстем. Тагын телевидениедә атна айда бер тапкыр Заман сулышы дигән тапшыру чыга. Ул инде сюжетлар түгел, аның форматы әңгәмә рәвешендә. Бергә эшләргә тырышабыз. Һәм газета, әйе, газета турында сүз. Монда килгәч сүз Яңарыш газетасы инде шулай ук 30 еллык юбилеен билгеләп үтте. Атнага бер тапкыр чыга, 16 битле булып, айга бер тапкыр, 24 битле булып, без бергә кушымтасы белән чыгабыз. Яңарыш газетабызның 70 проценты Удмуртия Республикасы бюджетыннан финансланса, 30 процентын үзебез эшлибез. Редакциябездә 10 журналист һәм техник хезмәткәрләр. Подписка белән җыясыз? 4000 подписка тиражыбыз бар. Үзебезнең нокталар аша күбрәк, 60 ноктабыз бар газетаны тарату буенча, Россия почтасы буенча шулай ук 1000гә якын газетабыз тарала. Шулай ук Әгерҗе районында әле без колачлыйбыз, анда без инде 300гә якын газета Әгерҗе районында да таратабыз әле. Тарату нокталарыбыз турында әйттем. Үзебезнең нокталарыбыз буенча газетаның күп өлеше таратыла. Безнең Ижау шәһәрендә генә дә шул 60ка якын ноктабыз бар. Ул инде альтернатив подписка дибез без аны. Почта России аша безнең язылу бәясе 1200 сумга якын булса, үзебезнең нокталарыбызда 460 сум. Бездә шул көнгә килеп җиттек инде менә. Менә алай файдалырак халык кызыксындыру чарасы эшли. Авыррак шул таратуда. Әле ярый безнең шул милли җанлы үзебезнең өлкән буыннарыбыз бар, буын вәкилләре, алар бушка тараталар, үзләре яздыралар күрше тирәләрен, уличкомнар белән эшлибез, урам комитеты рәисләре инде алар, үзебезнең кибетләрдә таратабыз, татар кешеләре эшли торган. Менә шулай юлларын эзлибез, табабыз һәм мәктәпләрдә, балалар бакчаларында инде күбрәк. Наш портал в Санкт-Петербурге уже существует более 3 лет. У нас основатель Равиль Закиров, медиапортал. Да, он на 3 языках, на русском, на татарском и на английском у нас публикации, также в социальных сетях. ВКонтакте, в Одноклассниках, в других, в Телеграме. ВКонтакте у нас более 1700 подписчиков. Также у нас в Одноклассниках представлены. Наш портал называется Питер Татар. Минем сезгә, безгә дә инде Айдар Сәетгалович, Шамил Мухаметович, бик зур рәхмәт укыйсы килә. Мең рәхмәт онлайн дәресләр үткәргән өчен быел безгә. Бик шәп дәресләр булды ул. Бик күп яңа ниләр белеп алдык без. Киләчәк, киләчәк елда кабат булыр дип хыялланабыз инде, көтәбез. Исәп дәвам итергә инде, киләчәктә дә без үзебез белән монда утырырга тырышабыз, төрле-төрле формалар белән менә. Мәскәүдә чит илләрдә нәрсә булганнарын уку оештырабыз, үзебез өйрәнәбез, коллективларны өйрәтәбез һәм үзебез белгәнне сезгә җиткерергә тырышабыз. Бик зур эш ул, дәвам итәчәкбез ул. Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать, хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, барыгыз да инде күбегез белән таныш. Шәһри Казанна түгел, без бергә газетасында баш мөхәррире дигәндәй. Рәхмәт җылы сүзләрегез өчен. Без бергә эчендә һәм Татмедиа акционерлар җәмгыятенә җиткергән рәхмәтләрегезне дә Айдар Сәлимгәрәевич ишетте. Айдар Сәлимгәрәевич барыбер ул безнең теге министр. Шуңа күрә барыгызны да, барыгызга да, үзегезгә дә рәхмәт. Әлбәттә, менә шушындый заманда хәзер инде маркетингсыз булмый, таратусыз, басма матбугатыбызны монда безнең төбәктә бик кыска гына чыгышыбыз. Барыгыз да социаль челтәрләрдә утыра, менә күбегез белән аралашабыз, күбебез белән онлайн күрешеп торабыз. Исхак абый да бик актив блогерларның берсе, инде безнең блогерлар ВКонтактеда, Одноклассникида, Динә утыра монда, шулай ук Мәскәүдән Ленар да, Питердан, алар барысы да ВКонтакте бик активлар һәм үзләренең продукциясен тарата беләләр, ләкин әлбәттә инде тагын да активрак бу нисбәтән эшләргә кирәк дип саныйм. Менә куда нажимать, Никита? Без инде әлбәттә санын пиарлап барырга тырышабыз төрле юллар белән. Беренче чиратта инде, әлбәттә, редакциянең барлык социаль челтәрләрендә. Менә мин сезгә бераз гына киңәш итәр идем, ВКонтактеда Шәһри Казан группасын бераз карап алырга. Без анда ВКонтактены алып бару концепциясен бөтенләй үзгәрттек. Хәзер инде анда безнең ссылочный материаллар, сылтамалы материаллар сайтка кертә торган бик аз, чөнки ВКонтакте андый күренешне бөтенләй яратмый. Шуңа күрә, әгәр дә карап чыксагыз, арттыру, кешеләр, подписчиклар санын арттыру буенча да шактый гына әйбер күрергә мөмкин анда, файдалы киңәшләр. Аннан соң инде һәрберебез һәр санны пиарлыйбыз үзебезнең шәхси сәхифәләрдә, аккаунтларда һәм блогларда. Менә әгәр дә статус дигән әйбер барлыкка килде хәзер ватсапта, әгәр дә бүген кереп карасагыз анда минем ВКонтактедагы статуска, анда подписка турында да һәм яңа сан турында да тора хәбәр WhatsApp статусларында. Һәм инде төрле коллаборациядә катнашкан дусташ пабликларда һәм шәхси пабликларда. Телеграм, бүгенге көндә Телеграм менә бүгенге санда, иртән иртүк, бүген яңа гына чыккан, табадан чыккан газетаны менә шулай элеп куйдык. Беренче битен һәм кыскача гына эчтәлеген. Менә сәгать уникеләрдә әзерләгән идем бу презентацияне, инде аны 5 меңнән артык кеше караган, ягъни шул рәвешле күреп алганнар. ВКонтактеда, Одноклассникида да һәм башкаларда да. Одноклассникида күреп барам мин, регионнардагы, төбәкләрдәге газеталарның пабликлары шактый актив, карап барам. Менә ике өметнеке дә бик әйбәт кенә карап барам, бик әйбәт алып барасыз, ләкин әлеге дә баягы шул күп кенә личный страничкада сообществолар төземисез, сообществолар да төзергә кирәк, чөнки страничка иттереп кенә төзесәң, анда 6000 генә дус кабул итәргә мөмкин, ә инде сообщество төзесәң, анда әллә ничә йөз мең җыярга мөмкин. Һәм подписка буенча да нәкъ шундый ук схема буенча эшлибез. Менә ВКонтактедагы менә шушы товарлар битенә куясыз инде, бәясе, сылтамасы, кайларда язылырга мөмкин. Без аны Шәһри Казанда бер яңалык уйлап таптык, аны инде мин күптән алып бара идем. Хәзер бит инде Почта России аша язылырга мөмкин. Һәм шушы миннән күреп башкалар да эшли башлады инде. Мин, мәсәлән, шул сторисларда, Инстаграмда һәм статусларда әйтәм, әйдәгез, үземә языгыз, адресыгызны, исем-фамилиягезне яздырыгыз да, акчагызны күчерегез дә, үзем яздырып бирәм. Чөнки почта бүлекләренә бару, почтальоннар белән элемтәгә керү шактый авыр. Күп кенә кешеләргә әти-әниләрегезне яздырыгыз, мәсәлән, әниләр көне якынлаша икән, әниләрегезне яздырыгыз, әйдәгез, укытучылар көне вакыты җитә икән, укытучыларыгызны яздырыгыз. Шулай мөрәҗәгать итәм, үземнең телефонымны калдырам, подписка руга мин теркәлгән, үзем яздырып бирәм. Менә узган ел ярты еллыкта мин, ну, күп тә сан юктыр инде, ләкин аз сан түгел, 124 экземплярны үзем яздырдым менә шулай шәхсән. Һәм безнең редакциядәге хезмәткәрләргә дә шул план куелган, алар үзләре дә нәкъ шулай ук яздыралар. Минем без журнал бөтен җирдәге кебек инде бездә дә бар журналистлар кытлыгы һәм шул сәбәпле без Казан федераль университетының филология институтында студентлар әзерли башлаган идек һәм шуның өчен без әзерләдек менә шундый кечкенә генә презентация. Мин ул презентацияне монда тулысынча җирлегә сөйләмим һәм монда бәлки күпләрегез өчен ул теге бик гади әйбер дә булып ул тоелыр. Әмма менә бу студентларны әзерләр өчен, минемчә, сезнең өчен теге бер кулланма булырга мөмкин. Без моны үзебез РИА Новости, менә үзебез укыган Интерфакс һәм тагын кайларда без укыдык. Менә бу иң Мөһим әйбер, иң гади һәм иң теге нигез булып торган хәбәр жанрын язу турында без шушындый презентация әзерләдек. Татарча татар журналистлары өчен. Мондагы ничек язылырга тиеш, мәсәлән, хәзерге вакытны интернетта яңалык, без аны ничек итеп тәкъдим итәргә тиеш, менә бу минем иң яраткан үземнең соравым, берничәсен генә әйтеп китәм инде, менә Мәкаләне язганнан соң укучыда шушы сорау барлыкка килергә тиеш түгел, шуннан нәрсә дигән. Русчасы ну и что инде аның. Кайбер кеше менә шундый мәкаләне күрәсең һәм шул сорау туа менә, ну и что дигән. Менә шушы сорау укучыда булырга тиеш түгел. Һәм менә бу булмасын өчен, мәсәлән, безнең менә монда утырабыз, Без җыелыштык монда. Мәсәлән, без яңа шушы яңалыкны язсак, төбәкләрдән килгән журналистлар Татмедиада укыды. Менә укучыдагы беренче сорау, ну и что? Шуннан нәрсә булган? Берәүгә дә ул кызык түгел. Укучыга менә ул теге аз санлы журналистларга кызык булырга мөмкин. Ә, болар барганнар икән, мине алмадылар, димме? Болар Казанны күрергә киткәннәр икән, кемдәдер шундый фикер туарга мөмкин. Болар да барган икән, киләсе елга мин дә барам икән. Әмма андый укучылар безнең күпме? Алар бик аз. Ә шуңа күрә монда без аны укучыга якынайтырга тиеш менә бу хәбәрне. Менә һәм без менә монда сөйләгән нәрсәсе теге ниндидер әһәмиятле, ниндидер бер теге әһәмиятле әйберне тотып булмый икән, безнең монда сөйләгәнебез дә әрәмгә киткән дигән сүз. Ә укучы бит моның өчен теге газап кичерергә тиеш түгел безнең мәкаләне укып. Ну шуңа ул укымый гына инде. Хәзер аның теге бик җайлы, ул элеккеге газетада килгәндә Ул укырга, без укырга бит инде газетадан башка әйбер булмаганда укырга мәҗбүр идек. Ә хәзер ул укымый гына, икенче сайтка чыга да китә генә. Һәм шуның өчен менә ул эмоцияләр тудырырга тиеш, без белмәгән яңалыкны җиткерергә тиеш, укырга җиңел булырга тиеш. Һәм безнең яраткан менә укучыбызның вакыты юк. Төп безнең проблема, дип әйтим инде, укучының проблема да түгел инде ул, бүгенге заманның шундый үзенчәлеге, укучының аның вакыты юк безнең мәкаләне укып ятырга. Һәм менә бу бу безнең теге безнең генә түгел, гомумән сайтларның анализыннан туган әйбер. Сез аны үзегезнең әгәр дә сайтка сезнең Яндекс Метрикада менә кереп карасагыз, күрә аласыз, үз сезнең сайтта шундый. Менә шушыннан чыгып, сайтның сайт һәм яңалык эшләнергә тиеш. Ничек итеп кеше укый. Менә иң күп укылган урын ул кызыл урын. Кеше шушы рәвешчә укый. Шуңа күрә яңалык шул рәвешчә төзелергә тиеш. Иң мөһим әйбер иң өскә чыгарга тиеш. Һәм менә ул теге элек килгән газетадан калган шундый бер әйбер бар, еш кына теге тәҗрибәле журналистлар да шулай дип әйтергә яраталар, теге 30 мең знактан торган текст алып киләләр, шуны син укыйсың да инде, бәлки моны кыскартыргадыр, дип теге әйтә, юк, юк, менә тугызынчы биттә дә бик мөһим әйбер бар, дип әйтә. Укучының төшәсе килми тугызынчы биткә, хәзерге укучының. Ул иң мөһим әйберне, әгәр дә без аны югарырак чыгарырга тиеш, яки инде аны аерым яңалык итеп менә без аны шулай үзебез эшлибез. Мәсәлән, зур мәкалә, интервью бирәбез икән, аны яңалыкларга да бүлгәләп, укучыга тәкъдим итәбез. Һәм анда язып куябыз. Мәсәлән, шушы билгеле бер яңалыкны бирдек. Мәсәлән, Ренат абыйның Чыгышын без бирдек әле генә һәм шуның иң мөһим яңалыгын без укучыга тәкъдим итәбез. Ул чыгышта, мәсәлән, күп санлы әдәби тәнкыйть турында да сөйләде, бүгенге замандагы вәзгыять турында да сөйләде, патриотизм турында да сөйләде, әйе, менә чит илгә китүчеләр турында да сөйләде. Бер караганда, менә зур мәкаләләр, кайсысын интервью итеп чыгарырга, ну, бик кыен. Тегесе дә кызык, монысы да кызык, кызыклы кеше белән алганда һәрвакытта да шулай, темалар күп була. Һәм яхшы мәкаләнең, мин үзем һәрвакыт шулай дип әйтәм, яхшы мәкаләнең күрсәткече шундый, кеше, журналист үзе һәм редактор да уйлап утырырга тиеш, кайсысы яңалыкны бирик икән соң, тегесе дә кызык, монысы да кызык. Шуңа күрә без менә ул яңалыкларны аерым хәбәрләр итеп чыгарабыз һәм социаль челтәрләргә дә бирәбез. Һәм менә нинди яңалык бирелергә тиеш түгел, менә без шуңа да теге Юк, дип тә әйтергә була. Совещание уза дигән яңалыкларга без аерым чиратларда гына язабыз. Ул кешегә кызык түгел. Һәм безнең менә шушындый стандартлар без булдырдык, бер абзац бер генә фикер, бер абзацта өч кенә сан. Менә шушындый стандартларга без теге бу журналистка ниндидер бер кулланма кебегрәк әйбер дип әйтик инде. Ничек ничек итеп язарга дигәннән. Һәм Баш исеме кыска булырга тиеш дип әйтәбез инде. Бу иң уңышлы баш исем дип менә шуны тәкъдим итәләр инде, менә шушы Стив Apple-га нигез салган Стив Джобс яман шешкә язган. Ягъни монда теге хәбәр дә бирелә, кем икәне дә бирелә, сәбәп тә бирелә. Лид нинди булырга тиеш, лидта яңалык хәбәр ителә, баш исем кабатланмаска тиеш. Һәм чыганак һәрвакытта да күрсәтелергә тиеш. Менә бу әйбер, кызганыч, безнең еш кына дөрес дип әйтелмәй шунда. Бу безнең теге җитешмәгән урын. Татар матбугатында, гомумән, бездә теге чыганаклар еш кына теге. Күрсәтелми, ни сәбәпледер. Татар бераз тар күңеллерәк кешеләр без. Бер безгә бер-беребезне күбрәк, бер-беребез хакында күбрәк язарга һәм бер-беребезне күбрәк укылышка ирешергә кирәк бер-беребезгә. Чөнки аңа карап синең укучың арта гына киресенчә. Менә мин үзем шулай дип уйлыйм. Һәм менә шушы сылтамалар бирү һәм бер-беребезгә ярдәмләшү ул укучыларны, минем фикеремчә, арттырырга гына тиеш. Һәм шундый әйбер бар, цитата булырга тиеш. Мондый хәбәрләр менә бик еш була. Хәбәрне укыйсың, ә кызыклы теге цитатасы юк. Менә моңа шулай ук омтылырга кирәк, әгәр дә хәбәрдә теге ниндидер бер цитата булырга тиеш. Һәм тагын бер әйберне мин аеруча әйтеп китәр идем. Журналистның менә без бит инде теге газеталарга, сездә чыккан матбугатларга, башкаларга еш кына күзәткеч шундый нәтиҗәгә килергә була. Безнең журналистларыбыз еш кына куркалар менә язырга. Менә мин саныйм, барыбер журналистның шәхси батырлыгы булырга тиеш. Бүгенге заманда бигрәк тә укучы бездән нәрсәдер көтә, безнең сүзебезне көтә. Шуңа күрә без теге бу дөньяда бер нәрсә дә булмаган шикелле генә әйтеп тә түгел, шул ук вакытны теге яшь агызып та түгел, журналист төпле фикерен әйтергә тиеш. Һәм без менә соңгы араларда шөгыльләнә башладык сторителлинг белән, бездә укытулар да уздырдылар, Дмитрий Михайлович, мәсәлән, бездә укыту уздырды. Бу инде теге нәрсә дигәннән, элеккедән, борынгы заманда бездән, борынгы заманда онытылган дип әйтик инде, күпмедер дәрәҗәдә очерк дип тә әйтергә була моны, очерк жанры дип тә бераз гына үзгәртелгән. Сторителлинг ул менә кеше язмышы. Хәзерге заманда моңа аеруча да менә укучының моңа теләге зур, мин аны үзем, мәсәлән, сирәк күрәм. Шушы әйбер кирәк кешеләргә. Ә булган вакытта мин һәрвакыт менә бик кызыксынып укыйм. Төбәк газеталарында да кеше язмышы кирәк һәм андагы ниндидер проблема, проблема булган кеше язмышы. Бездә теге проблема булган кеше язмышы дип без, мәсәлән, монда үзебез Татарстанда укыту уздыра башлаган идек. Кешеләр нишләптер моны аңлыйлар, һәрвакытта да менә ниндидер анда, әйтик, инвалид нәрсәгәдер ирешкән. Гел шулай гына бит, ничек тә кабул ителә менә. Мәсәлән, кешенең кулы юк, ул рәсем ясый, яки башка төрле аның ниндидер теге җитешсезлеге, әмма ул нәрсәгәдер ирешкән. Ул гына түгел, һәр кешедә теге проблемалы кешеләр юк дип әйтергә була бит инде. Монда менә яхшы, кызыклы геройларны табу кирәк. Бигрәк тә менә хәзерге вакытта безнең теге җәмгыятьтә кешеләрнең, башкаларның шушы күрергә кешенең теләге зур. Менә башкалардан ничектер зур гыйбрәт таба, яки, мәсәлән, кемнеңдер теге кыюлыгын, кемнеңдер проблемаларын хәл итүен күреп, кеше үзенә үрнәк итеп ала шулар. Мин безнең вакыт аз инде, әйеме? Бармы? Мин шуңа күрә бик тиз генә сөйләргә тырышам. Бәлки сезнең сорауларыгыз бардыр. Белмим монда ул. Биш тол, 15 минутка сөйләгез. Өлгерәбез әле. Әйе. Бер теләк бар иде. Әйе. Менә бу презентацияне безгә җибәрә алмассыз микән? Безнең бөтен журналистлар да профессионал түгел. Менә мин шәхсән үзем экономист, но журналист булып эшләп карыйсы килә. Шуңа күрә бик кызык миңа менә бу сез аны ашыгып ашыгып киттегез. Күп әйберне укымый калдым, шуңа күрә җибәрә алмассыз микән бу презентацияне? Бу бер менә дигән әсбап. Әйе, мин җибәрә алам, бу бит инде бездә әзерләнгән, махсус шуның өчен әзерләнгән, журналистларны әзерләр өчен без аны тупладык. Теге берничә редакциянең үзебезнең эшчәнлекне исәпкә алып эшләнелгән бер презентация. Без журналистларны, мәсәлән, шушы укытканда, беренче чиратта шушының шушы презентация нигезендә без аларга хәбәр яздырабыз. Бу беренче теге биремнәр дип әйтик инде. Һәм журналистлар үзләре дә шуннан күпмедер дәрәҗәдә, журналистлар дип әйтим инде, журналист булырга теләүчеләр күпмедер дәрәҗәдә аңлыйлар инде. журналист эшенең дә нәрсә икәнен һәм хәзерге вакытта ничек якынча язарга икәнен дә. Монда нәрсәне тагын әйтик? Менә кыска булырга тиеш инде баш исем, мәсәлән, 85, а? Баш исем. Хата, биш исем дип язылган. Мин аны төзәткән идем, төзәтелмәгән һаман насыл җибәрдем. Ярар, менә игътибар.